Бүген Дөнья татарлар YouTube каналында бездә яңа рубрика Татар караш. Башта тапшырубызның кыскача концепция турында сөйләшик. Безнең тапшыру Татар караш дип атала. Татар карашында татар дөньясындагы булган вакыйгаларның татар карашыннан сезгә сөйләп бирәбез. Шуңа күрә тапшырубыз 3 таянычка таяна. Татар турында, татар телендә һәм татар карашында. Кадерле дуслар, беренче тапшырубызда biz соңгы арада татар интернетын шартлаткан видео турында сөйләшеп алыйк. Яңа тапшыру премьерасына тагын нәрсә турында сөйләшеп була инде. Исегезгә төшерим, май азагында Уфа ипподромында узган ат чабышында БСТ журналисты Чакмагыш районыннан, сез белмәсәгез, Чакмагыш ул татар районы, катнашкан Илмир Миникаевтан хисләрен, уртаклашуны сорагач, егет татарча сөйләп бирә. Ильмир Миникеев, победитель скачки на Кубок администрации Чекмагушевского района. Ильмир, поздравляю. Как все прошло, расскажите. Рахмат. Отны белмәгәнем. Булай шавыр дип, булай әйбәт чапты кисемәсен. Нәрсә әйтәм да, рахмат зур дип. Шу. И если можно, на русском тоже. На русском о кадәр түгел дә инде. Лучше татарча күчерсен беренче, мен сөйләмим русский. Бөтен татар телле дөньясы рус теленә яраклашып, яшәгәндә ул рус телендәге сорауга татарча җавап биреп кенә калмады. Журналист шуны урысчада әйтүне сорагач, Илмир, урысча сөйли белмим мин. Берәр ничек татарча күчерерсез инде дип җавап бирә. Илмирнең урысча сөйләүдән башка тарту видеосы вируслы булып таралып китә. Социаль челтәрләрендә төрле реакция тудыра. Татарлар күбесенчә Илмирне мактаса, урыс телле кешеләр тәнкыйть белдерә. Башкорт сегменты икегә аерылды. Берсе хуплады, үрнәк алырга чакырды. Икенчесе, татарлыкка Башкортстанда урын юк. Татар теле кирәк булса, татар буласың килсә, ана Татарстанга бар, дип әйтүчеләр дә әз булмады. Нишлисең инде? Башкортстанда татарга каршылыклы идеология хәзерге көндә дәүләт рәвешендә бара. Һәм аның менә шундый корбаннары да еш кына очрый. Бу кызганычка каршы Башкортстандагы традициягә әйләнеп бара. Массакүләм мәгълүмат чараларында Илмир бу вакыйганың аңлатмасына шундый җавап бирде. Минем журналисткага урысча җавап бирүм һич тә телне белмәүдән түгел. Ул вакытта чабыштан соң хәлем биткән иде. Урысчада сөйләрсең дип беркем дә алдан кисәтмәде. Шуңа урысча сөйләүсе килмәүдән килеп түгел, чыккан хәл түгел диде. Нинди соң ул Чакмагыш районы? Чакмагыш районы Башкортстанның бер муниципаль районы, административ үзәгенең Чакмагыш авылы. Чакмагыш республиканың төньяк-көнбатыш өлешендә урнашкан. Мәйданы 1692 квадрат километрга тәшкил итә. Халык саны буенча 2019 елны районда 28 мең кеше яши. Туган тел буенча 2010 елны татар теле 90%, чуаш теле 3%, башкорт теле 3%, рус теле 2% әйтте. Чакмагыштан күренекле дәүләт шәхесләре чыккан. Шулар арасында мәсәлән Салих Батыев. Исегезгә төшерәм, Салих Батыев ул дәүләт һәм фиркә эшлеклесе. Татарстанның Югары Шурасының президиум рәисе. РСФСРның Югары Шурасының президиум рәисе урынбасары. Зиннәт Ибәт улы Моратов Совет партияның эшлеклесе. Татарстанның өлкә комитетының беренче татар милләтле беренче сәркәтибе. Сез күбрәк аның улын Ратмир Муратовны беләсез. Аннары Равмир Хабибуллин. Равмир Хабибуллин 70-нче елларда Татнефть берләшмәсенең идарә начальнигы итеп тәгаенләнде. 72-нче елны Татнефть берләшмәсенең начальник урынбасары вазифасын күчерелә. Һәм 87-90 елларда Равмир Хабибуллин Башкортстанның өлкә комитетының беренче секретаре булып эшли. Һәм шул ук көннәрдә Чакмагышта ниндидер Дуван Диваней уруы кырылтайы узды. Һәм бу узулары бик символик килеп чыкты. Күз алдыгызга китерегез, Чакмагышлар. Сезне башкорт кына атау түгел, сезне ниндидер дивана башкортлары атама бирергә телиләр. Милли үзаныгызны үзгәртеп кенә түгел, ниндидер мыскыл иткән кушаматка охшаган ру исеме уйлап чыгарганнар. Әдәм көлкесе бит. Менә шул очракта Илмирнең кыска гына чыгышы үзенчәлекле каршылыклы манифест кебек тоела. Чакмагышлар исеменнән һәм гомумән Башкортстандагы яшәүче татарлар исеменнән. Шуңа күрә Илмирнең сүзләре шул халык эчендәге чыккан манифест булып яңгырады.
Мәскәү кирмәненең элеккеге идеологы Владислав Сурков әйткәнчә, тирән халык җавабы. Тирән татар халкының бер яклап әйдә урыс теленә күч, урыс дөньясының вәкиле бул. Икенче яктан, син татар түгел, татарлар монда юк, булганы да килмешәк халык. Шуңа күрә син башкорт ыру вәкиле дип кытырткан вакытта, менә шундый коллектив тавыш чыгарга мөмкин инде. Ә монда инде мин Алла Тәгалә биргән билгелесе дип тә аңлап була. Чөнки биредә иң мөһиме татар телен яратучылар аз түгел, әмма бик азлар гына шулай ахыргача барырга хәл ителә. Чакмагыш районыннан Гады егет, ә бу Башкортстанның татар өлеше дип исегезгә төшерәм. Бик тиз генә бер атна эчендә татар дөньясының гына түгел, Россиянең күп кенә башка халыкларының да үрнәк булуы нәрсәне аңлата? Димәк, татар җәмгыятендә яңа геройларыбызга запросыбыз бардыр. Бу факт үзе генә безгә шундый гади батыр егетләрен җитешмәвен күрсәтә. Чөнки милләтпәрвәрлек киемнәрен киеп, беренче мөмкинлек булган вакытта сатылырга әзер, кабул итәргә бәя генә булсын. Конформистлар хәзерге көндә бик күп очрый. Әмма кызганычка каршы дәүләт дәрәҗәсендә һәм төрле ярым дәүләт татар оешмалары дәрәҗәсендә дә төрле юньсезләрне хөрмәтләү модага бүгенге көнгә кадәр яшәп килә. Бу нормаль булмаган ситуация. Үзебез үз алдыбызга дөрестлеген әйтмәсәк, ничек дөньяны үзгәртә алабыз? Татар җәмгыяте яңа эчкерсезлек чорына кадәр яшәп җитте. Димәк, дуслар, сезнең дә әйтер сүзегез бардыр. Сез нинди татар манифесы астында нинди сүзләр язып алыр идегез? Комментарийлар астында җавапларыгызны көтәбез.